Президентыбызның еллык юлламасын без һәр елны көтеп алабыз, чөнки ул безнең алдагы елыбызга безгә күрсәтмә, безгә юл язмады, яңадан машина алгач. Президентыбызның еллык юлы телем көрмәктәнә башлады инде. Фәйрүзәне киткән менә. Президентның еллык юлламасы бик тә мөһим документ. Аны без депутатларга түгел, бөтен халык көтеп ала. Мин бигрәк тә инде үзебезнең комитетка караган өлешләрен игътибар белән тыңладым. Билгеле бар өлешен дә игътибар белән тыңладым. Әмма ләкин алар безгә турыдан туры кагылгач, аларны инде безнең күңелгә салып куйдык, чөнки безнең комитетка аларны киләчәктә тормышка ашыру буенча план да төзүсе бар әле. Мәдәният өлкәсендә эшләнгән эшләребез бик күп, мәгарифтә дә бик күп, әмма ләкин булган эшләр инде алар булган эшләр, алар белән горурланып сөйләргә була, әмма ләкин без бит киләчәк белән яшибез. Киләсе елга безгә нәрсә эшләргә кирәк, чөнки ел язма нигездә киләчәккә безгә юл күрсәтә. Инде бу яктан караганда мәдәниятта киләчәктә эшләребез әле искиткеч күп. Киләсе елга бөтен Россиядә театр елы игълан ителә. Театр елы булгач инде безнең президентыбыз әйтеп узды, безнең театрларыбызга игътибар тагын артачак дип. Безнең инде әйдәп баручы театрларыбыз бар, опера театры, Камал театры, Качал театры, уларны исемләп әйтте, һәм башка театрларда әйтте. Чөнки бу эш театр белән генә калу дөрес түгел, чөнки Татарстан ул театрлар республикасы дип әйтәм мин. Бездә 15 дәүләти театр гына бар. Һәм менә шунысы мөһим, без моннан 2 ел элек театрлар турында закон кабул иттек. Һәм бүген көндә без менә шушы закон нигезендә эшлибез. Театрлар турындагы закон әле Россиянең үзендә дә юк. Һәм Россиянең берничә төбәгендә генә бар. Шуңа күрә без киләсе елны театрлар елы буларак бик тә көтеп алабыз. Һәм бу эшкә әйткәнемчә бу эш театрга түгел, башка бөтен театрларга да игътибар артыр дип өметләнәбез. Моңа кадәр дә инде бездә клублар, мәдәният сарайлары үзелеп килде, киләсе елга да алар дәвам итәчәк. Иң күп өлеше президент чыгышының мәгарифкә кагылды дип әйтсәм, менә бу гуманитар өлкәләргә караган өлеше. Ул һич тә ялгыш булмас. Бу соңгы елларда Татарстанда 781 мәктәпкә ремонт ясалган икән. Йөзләгән балалар бакчалары салган, ремонтланган. Һәм менә алдагысы елда, киләсе елда тагын да балалар бакчалары төзеләчәк, әмма ләкин тагын бер үзенчәлеге бар аның. Ясле яшендәге балаларга урыннар артачак. Чөнки бүгенге көндә безгә дәүләт советына да безнең комитетка бик күп мөрәҗәгатьләр килә. Ата-аналар үзләренең балаларын, ясле яшендәге балаларын балалар бакчасына урнаштырырга телиләр, чөнки алар эшли алмыйча, эшкә урнаша алмыйча шул балаларны карап утырырга мәҗбүр булалар. Менә бу нәрсә әлеге проблеманы хәл итәргә минемчә бик тә ярдәм итәчәк. Аннан соң бик мөһим нәрсәгә тукталды президентыбыз, ул да булса кадрлар әзерләү. Кадрлар әзерләр өчен билгеле инде безгә югары педагогика университеты яисә институты кирәк. Ул аны узган елгы юлламада да әйткән иде, монсында инде тагын кистереп әйтте, конкрет итеп әйтте, киләчәктә бу эш эшләнәчәк дип. Аннан тагын алда безне бик зур вакыйга көтә, ул Татарстанның 100 еллыгы. Татарстан Совет Социалистик Республикасының төзелүенә тагын 1 елдан, 1 ел ярымнан 100 ел тула, һәм шушы юбилей алдыннан иң мөһим объектларын сафка басыру турында әйтте ул. Иң мөһим объектлар дигәндә билгеле инде безнең комитетка караган өлешендә концерт залы һәм Татарстан милли китапханәсенә яңа биналар. Ул күздә тотты дип мин уйладым, чөнки узган елда аларны конкрет атаган иде. Гомумән бу юлламаны әле без комитетта утырып, бөтен депутатлар җыелышып тәфсилләп тагын бер тапкыр карап укып чыгарбыз һәм бу юлламаны гамәлгә ашыру өчен үзебезнең комитетның планын төзербез һәм киләчәктә һәр комитет тырышында аларга инде яңа кире кайтарбыз. Чыннан да без бу мәсьәләне күптәннән күтәреп киләбез. Татарстанның түгел, татар халкының үсеш стратегиясе кабул ителергә тиеш дип инде без үзебезнең комитетта да бөтен дөнья татар конгрессында да бу мәсьәләне күтәргән идек. Чыннан да ул бик тә кирәкле документ. Кая бара Татарстан халкы һәм шул исәптән татар халкы. Татар халкының киләчәге ничек булыр? Бигрәк тә менә бүгенге вазгыятьтә, бүгенге ситуациядә телләр проблемасы шактый кискен тора, милли мәктәп проблемалары шактый кискен тора. Менә бигрәк тә бүгенге көндә бу мәсьәлә татар халкының үсеш стратегиясе яңадан калкып чыкты һәм ул бик тә дөрес. Әгәр дә без бу мәсьәләне киләчәктә үзәккә алып, аны хәл итмәсәк, әйткәнемчә, татар халкының без киләчәген күз алмаячакбыз.
Umumunda атап әйтте, бу эш өчен бөтен дөнья татар конгрессы җавап бирергә тиеш дип. Әмма ләкин бөтен дөнья татар конгрессы үзе генә бу эшне җырып чыга алмас. Чөнки монда хөкүмәт, дәүләт структуралары да кирәк, ресурслар да кирәк. Һәм без үзебезнең комитетта бергәләп бөтен дөнья татар конгрессы белән бу хакта фикер алышырбыз. Һәм киләчәктә һич шиксез бу мәсьәләне тормышка ашыру үзебезнең өлешебезне кертергез. Монда мәгариф та катнаша, монда мәдәният та катнаша, монда рухи дөньясы да, монда фән дә, монда һәм мәсьәлә менә бигрәк тә безнең комитетка караган бөтен өлкәләр менә бу мәсьәләне хәл итү өчен үзләреннән өлеш кертергә тиеш.